Китаплар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрә. Исәнмесез? Студияда Эльмира Шәрифуллина. Бүген программада Халыкара музейлар көне уңаеннан шәһәребезнең Төбәкне өйрәнү музеенда көн һәм төн акциясе булып узды. Азнакай хатын-кызларының волейбол командасы Казаннан җиңү яулап алтын медаль белән кайтты. Район башлыгы катнашында өлкәннәр белән киңәшмә булып узды. Сез әлеге һәм башка яңалыклар хакында танышып уза аласыз. Республикабызның инде шактый еллар уздырыла торган музейлар төне кысаларында уза торган акциядан Азнакайның Төбәкне өйрәнү музее да читтә калмады. Все нашли свои станции? Музейда көн һәм төн чаралары мәктәп укучылары өчен квест уен үткәрү белән башланды. Бу чара Татарстан Республикасында татар теле елы кысаларында Милләтләр дуслыгы исеме астында узды. Алга таба район оешмалары командалары арасында квест уен булып үтте. Бу чара Азнакай районы оешуга 90 ел тулу уңаеннан Төбәк белгечләре исеме астында узды. Ватан космонавтикасының 60 еллыгы кысаларында балалар өчен планетарий тәкъдим ителде. Кичке якта музей балалар өчен дип аталган күңел ачу чарасы үткәрелде. Шулай ук кул эшләре осталары да үз урыннарын алдылар. Портрет төшерү, агачтан әйберләр ясау, музыкаль кораллар ясау буенча осталар төрле мастер-класслар күрсәттеләр. Иң беренче, минем оныгым тугачтан мин ничектер матур итеп бишек ясыйсым килде. Менә шуннан шул бишекне ясыйганнан соң мин инде каралмыйдым, мин булдыра алам икән бит дип мин аны ясый башладым. Аннан соң агач турында аңлый башладым. Шуннан да элеккеге кешеләр әйткән, ой, кайбер агач бит ул майлар сыман киселә, кайбер санын күпме теләсәң дә кисеп булмый. Менә шулай икән ул. Менә шуны. Һәр агачның үзенең, хәтта менә минем характерга кайбер көнне шундый матур итеп бер яссы килсә, ул каты агач булса да ясап була. Әгәр дә инде менә, кем кудыр кушты, менә булай итеп карыйм әлсәң ул агач. Ясап барган кителеп китә ул бераз. Ясап булмый. Шуңа күрә менә бүген мине чакырдылар да, әйдә шундый музейда үзеңнең эшләреңне куя дип, менә шундый матур сандыгыма алып килдем. Менә шу сәгатьләремә алып килдем. Соңыннан музей каршында җыйналган азнакайлылар өчен музейда төн исеме белән акция ачылды. Биредә котлау сүзе белән Мәдәният идарәсе начальнигы Гөлсинә Хафизова чыгыш ясады. Бүләкләү көннәре акциясында катнашучыларга, музей эшчәнлегендә үзләреннән зур өлеш кертүчеләргә мактау кагазьләре һәм бүләкләр тапшырылды. Музей каршында җанлы матур бәйрәм булды. Ул Азнакай үз эшчәннәре, балалар сәнгать мәктәбе коллективлары, төрле түгәрәккә йөрүче төркемнәрнең концерт номерлары белән үрелеп барды. Һәм әлбәттә инде бар халык музейда төнге экскурсиядә булды. Жанландырылган экскурсия дип атала. Без монда инде һәрбер экспонатны дип әйтегән, біз хәтта менә җанлы итеп аларга күрсәтеп килгән кунакларыбызга без экскурсия ясап чыгабыз. Безнең инде музейда 5 экспозиция залы бар. Шушы заллар буенча без инде әлбәттә экскурсия үткәрәчәкбез. Экскурсиялар безнең татар һәм рус телләрендә үтәчәк. Район башлыгы Марсель Шайдуллин районыбыз өлкәннәре белән очрашты. Әлеге очрашу шәһәребезнең балалар иҗаты үзәгендә үтте. Район башлыгы өлкәннәребез каршында чыгыш ясап, аларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Районның яшәеше, үсеше турында сөйләде, агымдагы эшләрне барлады. Районыбыз ветераннарына рәхмәт сүзләре җиткерде. Көн күреш мәсьәләләреннән тыш, халыкны сәламәтлеккә кагылышлы сорауларда кызыксындыра. Билгеле булганча, коронавирус куркынышы әле һаман да саклана. Район үзәк сырхауханәсенең баш табибы Илдар Шихапов ширдән саклануның иң нәтиҗәле ысулы вакцина ясату дип белдерде. Әлбәттә, ул мәҗбүри рәвештә алып барылмый, аны һәр кеше үзе теләгәнчә хәл итә. Табиб аны ясату тәртибе буенча аңлатып, үз киңәшләрен дә бирде. Сезгә сәламәтлек өлкәсенә кагылышлы берничә мәгълүмат җиткерәбез. Азнакай үзәк сырхауханәсе баш табибы Илдар Шихапов белдерүенчә, агымдагы атнада 5 бала дөньяга килә. Ашыгыч ярдәмне 358 кеше чакырткан. Хәзерге вакытта стационарда 165 кеше дәвалана. Пневмония белән 24 азнакайлы кызыл зонада ята. Аларның 4-се реанимациядә. Хисап чыру вакытында коронавирустан барлыгы 4740 вакцина кайткан. Бүгенге көндә 10 вакцина гына калган. Якын арада тагын 700 дәнә вакцина кайту көтелә. Бүгенге көндә коронавирус юктырган бер азнакайлы теркәлде. Дәвам итәбез.
Ураза айы тәмамланса да, ғайыт бәйрәмнәре дәвам итә. Чираттагы сюжетыбыз Актүбә бистәсеннән. Muhterem din kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Актүбә бистәсендә урнашкан Азнакай картлар һәм инвалидлар интернат йортында изге ураза гаете булып узды. Биредә барлыгы 108 кеше исәпләнә. Шуларның 10-сы урын өстендәгеләр, 26 коляскалы, 1-нче, 2-нче, 3-нче группа инвалидлар барлыгы 84 кеше. Табигатьнең иң күңелле чоры, шомыртлар, алмагачлар шау-чәчәккә күмелгән мәл. Шуңа күрә тантана табигать кочагында узды. Иң элек имам тарафыннан гает укылып вәгазь әйтелде. İnvalid bendelerin kirip hallerin bildik, kuşnayetleri verdik, administrasyonu kuşta elhamdülillah. Şimdi Azat Hazreti biz oluştu elhamdülillah şükür. Azat Hazreti'nin Allah'ın rahmeti yapsın, ol uyuşturdu. Bütünesin şimdi her vakit ol hangi hallerine uyuşturup, bizni uyuşturup, hangi hallerge, hangi yollarga bastırır elhamdülillah şükür. Биредә яшәүчеләрне бәйрәм белән тәбрик итеп, Азнакай халкы һәм волонтерлар исеменнән күчтәнешләр таратылды. Сүз уңаеннан Азнакай шәһәренең Ак мәчете, Зәңгәр мәчете һәм волонтерлар ярдәме белән биредә күп чаралар үткәрелә икән. Алар һәр бәйрәм сайын килеп безне шулай шатландырып, бүләкләр алып килеп шатландырып китәләр. Аларга бик зур рәхмәт, ата-аналарына мең рәхмәт. Исән сау булсыннар. Аллаһ Тәгаләгә бик мең рәхмәт. Аннан дәүләт җитәкчеләребезгә мең рәхмәт. Шушы картлар йортын безне хөрмәт белән карап, шушында давалап яшәткәннәр өчен. Тоткан ураза гыйбадәтләребез хакына, укылган тәравих намазларыбыз, кылган дугаларыбыз, биргән садакаларыбыз һәм теләгән изге теләкләребез хакына ил көннәребез тыныч, күгебез аяз, табыннарыбыз мулдан булса иде. Anamız var okulda. Okulumuzda kimlerimiz var mümkün olsa. Шушы көннәрдә район башлыгы катнашында ачык бассейнда күчмә киңәшмә булып узды. Алар анда бассейнның торышын, төзеклеген карап, кайбер мәсьәләләр буенча фикер алыштылар. Азнакайның ачык бассейнында нефтчеләр ярдәме белән реконструкция булып, төзелеш ремонт эшләре башкарылганнан соң, бассейн тиз арада күпләрне, хәтта тирә-як район кешеләрен дә үзенә җәлеп итте. Ял итүчеләр бирегә бик теләп килделәр. Киңәшмәдә җитәкчеләр бассейнның торышын, спорт мәйданчыкларының әзерлеген карап, ял итүчеләр өчен аның әзер булуын билгеләп уздылар. Көннәр артык кызу булуын исәпкә алып, бассейн шимбә көнне, ягъни 22 майда ачылып эшли башлаячак. Бассейнга килүчеләр коронавирус инфекциясе таралуга юл куймас өчен социаль дистанция сакларга бурычлы. Спорт хәбәрләре. Азнакайда хатын-кызларның волейбол командасы оешуга әллә ни күп вакыт үтмәсә дә, команда үзен тиз арада республикада танытты. Узган ялларда Казанда муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасында алар беренче урынны яулап, алтын медаль белән кайттылар. Команда капитаны район советының оештыру бүлеге җитәкчесе Эльвира Галиева җитәкчелегендәге волейболчы кызларны район башлыгы Марсель Шайдуллин котлады. Тренер Сергей Галаганов белән шөгыльләнүче кызлар бу җиңүгә зур тырышлык, даими рәвештә тренировкалар һәм спорт белән бирелеп шөгыльләнү аша ирештеләр. Финалга алар Әлмәт, Ярчаллы, Түбән Кама командаларын җиңеп уздылар. На этих соревнованиях приняли участие 9 команд города. Это первая подгруппа, где участвуют большие города с большими населенными пунктами. Среди них Казань, Нижнекамск, Альметьевск, Заинск, Набережные Челны, Елабуга. И мы играли в 3 подгруппах. В нашей подгруппе оказались сильнейшие команды Нижнекамск и Альметьевск. Победив в своей подгруппе, вышли мы в полуфинал, где встретились с командой Набережных Челнов. А затем уже в финал вышли из 3 подгрупп Казанская команда, Заинская команда и наша команда. В результате без единого поражения со счетом 2-0 мы победили обе команды и приехали с золотыми медалями. Районыбызга китергән мондый данлыклы дәрәҗәле җиңүдән соң кызларыбызның волейбол командасына бары тик афәрин диясе генә кала. Кичә күрше Мөслим районында тарихны, туган якны, ык буенда яшәүчеләрнең яшәешен өйрәнү буенча фәнни-гамәли конференция булып узды. Анда тарихи изләнүләр буенча актив булган Азнакай делегациясе дә катнашты. Районыбызның актив тарихчысы,
Күп китаплар чыгарган Марсель Гариф үзенең 75 яшьлек юбилеен билгеләп узды. Изге Рамазан айында уздырылган кичәне районны мөхтәсибе Азат хәзрәт ачып җибәрде. Иң элек Илһам ансамбле башкаруында пар ат композициясе күрсәтелде. Юбилярны котларга аның якын туганнары, дуслары, каләмдәшләре, аның иҗатын үз күрүчеләр җыйналган иде. Беренче котлау сүзе район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шамсетдиновка бирелде. Без синең белән горурланабыз, диде җитәкче. Район үсешендә зур өлеш керткәне өчен тарихчыга рәхмәтен белдерде. Алга таба юбилярны тәбрикләргә сәхнә түренә Азнакай мәдәният йорты директоры Ланда Шәрәфиева чыкты. Автор үзе иҗат иткән җырны башкарганда Марсель абый тормыш иптәше белән егетләрчә вальс әйләнде. Туган як турында китаплар язу минем күңелемә иң ятышлы һөнәр, диде язучы. Мәңгелек мәхәббәт китабы белән ул әдәбият өлкәсенә таныла. Аны язучылар берлегенә алалар. Күп әсәрләре Мирсәй Гариф псевдонимы астында иҗат ителә. Лаеклы ялга чыккач Марсель Гарипов шәһәр һәм авыллар тарихын өйрәнеп, истабарлык эшен җәелдереп җибәрә. Азнакай турында дистәләгән китап аның катнашында, аның теләктәшлеге белән чыгарыла. Безгә хәтле тупланган материалларны тикшереп чыгабыз, архивларда казынабыз һәм халыкны җәлеп итәбез, чөнки төп авылның тарихы халык күңелендә һәм халык хәтерендә. Менә шушларны инде бөтен авылдагы белгән кешеләрне җыеп, без алардан яздыртабыз һәм үзебездә архивларда эшләп һәрбер авылның тарихын инде санлы иттереп язарга тырышабыз. Чөнки менә безнең эшләү дәверендә күп авылларның әле билгеле булмаган тарихларында ачабыз. Андый әйберләрдә килеп чыга. Һәм һәрбер китапта ниндидер бер үзенчәлекле тарих һәм үзенчәлекле язмалар була. Тарихчы зур китап чыгаруда Татнефтьнең Мәскәүдәге вәкиле Азат Ягъфаровның ярдәмен ассызыклап үтте. Җирлегебез тарихы турында басмалар 2019 елда Бөтен дөнья конгрессы бинасында киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. Тарихчы галимнәр әлеге китапларга югары бәя биреп, азнакайлыларның әлеге өлкәдә эшчәнлеге башка районнарга да үрнәк булып торуын әйттеләр. Алга таба нинди планнарыгыз бар, дигән сорауга Марсель Гарипов олы эшләр, авылларның яшәешен язу, һәр авылның тарихы язылсын иде, дип җавап бирде. Әле юбилярның языла башлаган романы да дөнья күрәсе бар икән. Сезнең игътибарга тапшыруыбыз ахырында берничә мәгълүмат. 30 май көнне район шәһәр мәдәният йортында Коръәнне татар мәкаме белән дөрес итеп уку буенча халыкара бәйге уздырыла. Шул ук көнне якташыбыз Әсләм Шакиров истәлегенә ир-атлар арасында Коръәнне яттан уку буенча Әсләм төбәк-ара ярышы да оештырыла. 22 май шимбә барлык мәктәпләрдә дә соңгы кыңгырау чыңлаячак. Бәйрәм иртәнге якта 8дә мәктәпләрдә башланып, соңыннан 9-11 сыйныфлар өчен Татарстан мәйданында дәвам итәчәк. Бәйрәмгә рәхим итегез. Бүгенгә сезгә җиткерәсе яңалыкларыбыз шулар иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Имин булыгыз, үзегезне саклагыз. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورشا على منرنقطان برقلغان خردayım bizlerini terbiyeleyen nimetlendirgen Rabbimiz Hak Subhanahu ve Teala'ga hamd ethene maqtavlarımız bulsaydı hamda onun peygamberine ilişkisine Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge köngül türlerimizden çıkan salat şeriflerimiz erişseydi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli cemaat. Allah Teala şu Ramazan ayların cuma kişileri bizni mübarek kılsaydı. Bu günlerde, bu aylarda kılınan amel ibadetleri bizni kabullardan kılıp, ecir savapların kamil rəvişdə bizge eriştirseydi. Hem de indi hata kimşilikleri bizni gafa eyleseydi. Kişi günahları bizni, ulu günahlarımız barsında yarlıqasaydı. Бүгінгі сіздің білен ең кең таралған гүнах турына сөйләшеп китербез. Безнең халкыбызда, Рәсәйдә, Татарстанда ең кең таралган
гөнаһлардан берсе ул да булса эчкечелек, хәмер эчү, аракы эчү. Һәм дә инде менә шушы гөнаһ ул инде бүтән гөнаһларның анасы дип атала. Аны галимнәр инде барча гөнаһларның анасы дип атаганнар. Ни өчен дигәндә, төрле кыссалар китерәләр. Бер кысса бар, мәсәлән, бер кешене кулга алганнар да моны инде сынарга теләгәннәр һәм шундый бер ни биргәннәр үзенә. Аракы куйганнар, анарысын хатын китергәннәр, бала китергәннәр һәм әйткәннәр: "Син ди мәҗбүри рәвештә менә шушы аракыны эчәсең, яисә зина кыласың хатын белән, яисә бала үтерәсең" ди. Һәм бу кешенең инде мәҗбүри булгач, сайлау хакы булмагач, бу аракыны эчә. Аракыны эчкәч, зина кылырга теләмәгән, бала үтерергә теләмәгән, о иң кечкенә гөнаһ сайларга теләгән һәм дә аракы эчүне сайлаган. Шуңардан соң инде аракы эчкәч, зина да кылган, бала да үтергән. Ягъни менә шушы кыйсса безгә күрсәтә, аракы эчкән кеше ул бүтән гөнаһларны эшләргә дә мөмкин. Чөнки аракы эчкән кеше ул инде шайтанның иң якын дусларыннан була, һәм шайтан аңа нәрсә әйтә, нинди васваса кыла, ул бүтәнесен кабул итә. Шуның өчен инде аракы ул инде гаилә таркалуга, балалар ятим калуга, кардәш-кардәшне үтерүгә, абый-абыйны үтерергә, әти баласын үтерүгә, зина кылуга һәм дә калган да шушы олы-олы гөнаһларга, төрле-төрле менә шушындай җинаятьләргә сәбәпче була. Шушы начарлыкларга китерә. Хәмер эчү, эчкечелек гөнаһы. Шуның өчен инде Аллаһ Тәгалә дә менә шушы гөнаһны харам кылды. Олы гөнаһлар итеп аны игълан итте. Һәм инде менә шушы гарәп халкы, пәйгамбәребезнең халкы, алар да инде эчә иделәр, аларның инде аракы түгел, хурмадан ясалган, хәмер булган, анарсын инде шушы җимешләрдән ясалган, хәмер булган, вино булган, шулай бит инде, шарап булган. Һәм дә инде алар шулай ук эчәргә яратканнар. Җәмгыятьтә бик киң таралган иде менә шушы эчкечелек аларда да. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям килү белән шундук аларны тыймады. Ягъни беренче килү белән инде арак эчмәгез, теге сухой закон диләр бит инде, сухой закон игълан итмәде. Аллаһ Тәгалә аракыны, хәмерне эчүне этап буенча тыйды. Ягъни беренче этап ул аның зарары һәм файдасы турында сөйләгән иде. Менә мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Бакара сурәсенең 219 аятында: "Эй Мөхәммәд, синнән хәмер һәм утышлы уеннар турында сорыйлар." Хәмер һәм утышлы уеннар, азартные игры, утышлы уеннар турында сорыйлар. Эй Мөхәммәд, син аларга әйт, аларның икесендә дә зарар да бар, файда да бар, ләкин зарары күбрәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, хәмердә дә, утышлы уеннарда да файда да бар ди Аллаһ Тәгалә, зарар да бар. Аның файдасы нинди? Инде менә шушы хәмер турында әйткәндә, ул инде файдасы турында менә теге медицина ягында да китергән булалар бит инде төрле мәгълүмат. Ләкин инде анарсын күңелне күтәрү, теге ни әйткәндә, начар кеше булганда ул яхшырак булырга тели, юмарт булырга тели арак ичсә. Ләкин инде аның файдасы әз булса, зарары бик күп. Утышлы уеннарда шулай аның файдасы бар. Ул инде утышлы уен кешене нәрсәкәй олы берәр нинди матдәдә, олы күләмдә акчага китергә мөмкин. Акча китергә мөмкин кешегә, ләкин аның зарары күбрәк. Ул инде нәрсәкәй уңышсыз булып, инде кеше бүтән менә шушы малын югалтырга мөмкин. Аның зарары күбрәк. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә кизәтә, аны эшләмәгез, чөнки зарары аракының да, хәмернең дә, утышлы уеннарның да күбрәк. Анарсын инде вакыт үтә, Аллаһ Тәгалә яңа бер аят иңдерә. Яңа бер аят иңдерә, аңа әйтә, сез ди ичкән килеш, исергән килеш намазларга якынлашмагыз ди. Ягъни пәйгамбәрнең сахабалары намаз кыла башлаган, ураза тота башлаган, ләкин әле аракы тыелмаган. Аракы тыелмаган, кайбер сахабалар хәмер ичкәннәр, аракы ичкәннәр. Шуңардан соң инде кешеләр сугышып, бер-берсен рәнҗеткәннәр. Бу кыйссадан соң берничә сахабам да шулай кыйнашкач, рәнҗеткәч бер-берсен, Аллаһ Тәгалә аларга әйтә, сез намазга инде исерек килеш мәчеткә, исерек килеш килмәгез ди. Исерек килеш мәчеткә керү тыела. Шуңардан соң өченче этап килеп җитә, инде тагын да начаррак хәлләр булгач, Аллаһ Тәгалә гомумән тыя менә шушы эчкечелекне, һәм дә Аллаһ Тәгалә иңдерә, эй иман китерүчеләр, хәмер, утышлы уеннар, табыну өчен тара ташлар һәм фал уклары, алар шайтаннан, шайтан гамәлләреннән булган шакшылык ди. Алар инде адашу ди. Һәм дә шайтан гамәле ди. Алардан ерак булыгыз,
бәлки сез уңышка ирешерсез ди Аллаһ Таала. Аллаһ Таала гомумән тыя аракыны, гомумән тыя эчкечелекне, отышлы уеннарны, инде менә шушы мәҗүсилекне һәм дә әйтә, аларны бер тигез кыла. Мәҗүсилекне дә, фалукларында, фал нәрсә ул? Теге суеверие яисә инде сихр мәсьәләләре бит менә шушы күрәзүчеләргә бару, предсказание дигән әйберләр инде. Аларны бер тигез кыла. Предсказание да, фалуклары да, мәҗүсилек тә, отышлы уеннар, аракы да бер тигез гунах ди Аллаһ Таала. Олы гунах ди, шуның өчен аңа якын да булмагыз ди хәтта. Якын бул, ишмәгез дими, якын булмагыз ди. Ягъни сезне менә шушы аракы эчүгә, хәмер эчүгә китерүче сәбәпләр кылмагыз ди Аллаһ Таала. Һәм дә алай да түгел, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям һәм Аллаһ Таала аракы эчүне ләгънәт кылган. Ләгънәт олы гунах кына түгел, Аллаһ Таала аны ләгънәт кылган. Һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән бер хадистә, хәмер эчүче, хәмерне эчтүрүче, аны сатучы, саклаучы һәм ташучы кешеләр ләгънәт кылынды ди. Әле хәмер эчү генә түгел, син үзең эчмәсәң дә, кешегә сатасың икән, кешегә аны икрам итеп эчтерәсең икән, яисә ташыйсың икән, саклыйсың, сатасың икән, ул инде ләгънәт кылынган гамәл була дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм дә инде шулай әйткән, үзегез эчмәсәгез дә, эчкән кешеләр белән бер мәҗлестә булмагыз ди. Эчкән кешеләр белән бер табында утырмагыз, чөнки аларга Аллаһның ләгънәте иңә, ул ләгънәт сезгә дә иңергә мөмкин дигән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуның өчен менә шушы хадисләр безгә инде аракы эчүне, хәмер эчүнең нинди зарарлы, нинди начар гамәл булуын күрсәтә. Һәм дә Пәйгамбәрбез башка бер хадистә әйткән, әгәр дә кеше эчеп исерә икән, аның намазы 40 көн буена кабул булмыйчак, дуалары, намазлары, гыйбадәтләре 40 көн буена кабул булмыйчак. Менә шушы хәтта инде менә галимнәр әйткәннәр, теге тиб галимнәре, медицина галимнәре әйткәннәр, кешенең аракы, кешенең менә шушы каныннан 40 көн буена чыкмыйча тора ди. 40 көн буена чыкмыйча тора ди. 40 көн үткәч ул инде нәрсәкәй юкка чыга. Шуның өчен Аллаһ Таала әйтә, 40 көн буена сезнең укыган намазларыгыз, сезнең кылган дуаларыгыз, иткән изгелекләрегез кабул булмый. Шуның өчен куркыныч. Һәм дә Пәйгамбәрбез әйткән, әгәр дә инде кеше эше булып үлә икән, исерек килеш үлә икән, ул туп-туры җәһәннәмгә ирешә дигән. Ягъни бик күп кеше менә кызганычка каршы эшәләр дә, эчкән килеш йөрәкләре тотып, инсульт булып, инфаркт булып, запойдан үләләр. Шуның өчен Аллаһ Таала әйтә, эчкән килеш, исерек килеш үлгән кеше, Аллаһ сакласын, ул җәһәннәмгә туп-туры ирешер дигән. Шуның өчен Аллаһ Таала безгә менә шушы гынахлардан ерак булырга, безнең туганнарыбызны, иллә дә безнең инде шушындый туганнарыбыз, күршеләребез, дусларыбыз бар, хәмер эчкән кешеләр, аларга инде үгет насихатта булынырга кирәк, аларга менә шушы матур сүзләрне, аятларны әйтергә кирәк, вәгазьләргә кирәк. Һәм Аллаһ Таала безгә, үзләребезгә дә барчабызга шушы вәгазьләрдән вәгазьләнергә насип ва миясар кылса. Идакул ва тасмаун ва астагфируллаһ ли ва лакум субханакаллаһу бихамдик нашһаду ан ла илаха илля анта настагфирука ва натубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Туган көннәрегез котлы булсын, юлыгызга гөлләр сибелсен, май аеның саф җилләре сезгә бары бәхет, шатлык китерсен. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз? Сезнең хатлар аша төзелгән бәйрәмегез котлы булсын тапшыруын башлыйбыз. Беренче котлау хаты Зәкиев Фәрәгать Кәсим улы хөрмәтенә яңгырый. Азнакай районы Шалпы авылында туып үскән, хәзерге вакытта Ирекле авылында яшәүче кадерле тормыш иптәшем, әтиебез Зәкиев Фәрәгать Кәсим улын ихлас күңелдән 55 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер юлларында, тормыш юлларын иминлектә, исән саулыкта, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын.
Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бетерергә мөмкин түгел. Алар иксез, чиксез. Синең кебек сабыр, михрибанлы, саф күңелле әтиләр бик сирәктер. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең, барыбыз да мең рәхмәтләр укып, башыбызны иябез сиңа һәм юбилеең белән котлыйбыз. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, ихтирамын һәм игътибарын тоеп, хәләл җефетең әниебез Рәмилә белән хәерле, тыныч картлыкта гомер итәргә язсын. Бүген әти синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп алшы чын күңелдән якты хисләремнең бәйләмен. Юлларыңа гөлләр сибелсен, гомерләрең кадер-хөрмәтләргә, бәхет, шатлыкларга күмелсен. Һәр чак шулай мәрхәмәтле булсын, изгелектә булсын күңелең. Дусларыңның җан җылысын тоеп, үтсен әти синең алдагы гомерең. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, ак нурларга яшә кыенып. Син ышаныч, терәк безгә әти, без яшибез сиңа сыенып. Изге теләк җылы сүздән башка таба алмыйбыз улы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт әти син булганга тормышыбыз күгендә. Терәк булдың син һәр вакыт, кирәклесең бүгендә. Улы синең биргән киңәшең, туры синең әйткән сүзләрең. Шатлык, сөенечтән генә торсын иде, син үтәсе гомер юлларың. Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшәдең. Безнең өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың, оныкларың котлады. Без дә шушы теләкләргә кушылабыз, алдагы гомер юлыгызда хәзер яңгыраячак җыр кебек матур булсын. Ярдәм итә, берәү теләп ярдан итә. Саный тормыш судан алып, утларында үтә-үтә. Гомер үтә, көтә-көтә, нидер өмет итә-итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Гомер үтә, көтә-көтә, нидер өмет итә-итә. Бәхет кошын инде тотам, дигәч кенә очып китә. Күпме ялгыш, ялгышлардан тора язмыш. Хыялыңны, уйларыңны үз җаена бора язмыш. Гомеремне әммә кызып, юк ташлыйсым килми сызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Гомеремне әммә кызып, юк ташлыйсым килми сызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Судан ала, утка сала, шулай да тормыш кызып. Шулай да тормыш кызып.
Алдагы котлавыбыз Әхмәтова Фиалка Камалетдин кызы хөрмәтенә яңгырый. Сөекле тормыш иптәшем, кадерле әниебез, җан тирбәлешең илаһи яктылыкка омтылып, дөньяга пәйда булган көнең белән котлыйбыз сине. Безне һәрчак якты йөзең, тәмле сүзләрең белән каршылаганың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Киләчәктә дә ул хәзинәңнең чишмәсе саетмасын. Гел шулай чибәр бул, тормышың барлык рәхәтен күреп, бергә күңелле итеп яшәргә насыйп булсын. Сикемле карашың кояшка тең, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Ходай биргән улы бүләк бит ул тигезлектә гомер итүләр, язмыш салган урау юллардан иңне иңгә куеп үтүләр. Тормышта гел ярдәм итеп тора зирәк киңәшләрең, җылы сүзең, иркәлисең, яратасың, юатасың, сәламәтлек, озын гомер язсын сиңа. Гөл көләш һәм яшь бул хәзергечә. Күңелең синең күтәренке булсын, сөенеп һәм сөендереп, мең яшә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Ирек, балаларың Эдуард, Эрик, Айгөл, киленнәрең Алсу, Марина, оныкларың Диана, Далия, Айсыл һәм София котлый. Хөрмәтле Фиалка апа, без дә чын күңелдән шушы теләкләргә кушылабыз. Гомерегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булсын. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың,
шуны тели бүгін йөрәгем. Бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Мин Илмира Шәрифуллина сезгә алда күңелле һәм файдалы ял көннәре теләп сау булышам. Имин яшәгез. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.